аларны тиешенчә файдаланып һәм тиешенчә инде үз вакытында кулланып та эшләү мәҗбүри, чөнки хезмәт коллективына любой сферада ул бөтен хезмәт урынында кеше әгәр дә инде авыру билгеләре булган вакытта шушы таләпләрне үтәмичә керә икән, шул авыру бөтен шушы коллективны һәм инде үзе эшкә килгән вакыттагы аралашкан кешеләрне авыртуга дучар итә дигән сүз. Шуңа күрә инде иң беренче һәрбер кеше аңласын иде, иртәнге фильтр бу балалар бакчаларында да һәм шулай ук инде хезмәт коллективларында да иртәнге температураны үлчәп һәм инде һәрбер кеше реаль карап үзендә авыру билгеләре була торып коллективка кермәүне максат итеп куярга тиеш. Һәм инде шушы утренний фильтр вакытында ул эштән азат ителә икән, ул вакытта инде ул медицина хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә тиеш була, яки инде хәле бик авыр икән медицина хезмәтен эш урынына чакырып, һәм инде аны махсус аеры изолятор бүлмәсендә тоту шарт, чөнки ул өйгә кайтканча һәм шул вакытта инде хастаханәгә барганча авыру таратырга мөмкин, чөнки вирус бик үзенчәлекле көчкергәндә, йөткергәндә ул үст тирә-якта һәм өслекләрдә кала, һәм шул вакытта куллар белән борынны, авызны каплаганда кул белән кулда вирус кисәкчекләре булып, һәм инде ул өслекләрдә калырга мөмкин. Һәм икенче кеше ишек тоткасын тотканда шул авыртуны үзендә йоктырырга мөмкин булып тора. Шуның өчен һәрбер кибеткә кергәндә дә безнең перчатка режимы кулланучылар өчен алынды, ләкин сатучыларда һәм инде хезмәт күрсәтү сферасында, җәмәгать сферасында һәм шулай транспорт хезмәтендә күрсәтүчеләргә маска һәм перчатка режимы алынмады. Кеше кибеткә кергәндә антисептик белән обработка ясарга тиеш, чөнки ул продукцияны безнең бит инде самообслуживаниедә бар, кулы белән тегесен тотып карап, срокларын карап алырга мөмкин, һәм инде ул авыру үзе дә белмичә авыру йөртүченең авыруын йоктырырга мөмкин. Шуңа күрә ишек төбендә кибеткә кергәндә антисептик булырга тиеш, һәм аны сиптереп керергә тиеш булып тора. Маскасыз беркемдә хезмәт күрсәтелергә тиеш түгел, беркемгә дә. Шул вакытта масканы да дөрес кияргә кирәк. Масканы кигәнчә кулларны антисептик белән обработка итәргә, һәм шул вакытта ул ияттә түгел, борынны тулысынча каплап һәм авызны тулысынча каплап киелергә тиеш. Һәм 3 сәгать вакыт дәвамлыгында алыштырылырга тиеш. Многоразовый үзе тегелгән 7 слойлы марля белән, яки инде бер кулланышта булган маскаларда 3 сәгатькә бер утилизироваться ителергә тиеш. Алыштырылган маска кисәдә дә түгел, сумкада башка бер нәйләр белән дә түгел, пакетка салынырга тиеш. Пакетлар бар одноразовый, шуңа күрә кулланылган пакетта салынып, җыелып, эш урынында да һәм шул инде шәхси кешенең үзенең урынында да һәм ул бәйләнеп, как обычный отход буларак утилизироваться итәргә тиеш булып тора. Шуңа күрә инде һәрбер кеше үзе өйдән чыккан вакытта ук саклану чараларын кулланып чыгарга тиеш. Һәм инде үзе белән кичкенә нәйләрне, антисептикларны да үзе белән йөртсә, ул һәрдаим кибеткә кергәндә яки инде хастаханәгә кергәндә сиптергән вакытта сиптерергә мөмкин. Шул ук вакытта һәрбер эш урыннарында һәр көнне 2 сәгатькә бер һәр төренә карап, һәм шул ук вакытта көнгә 3 тапкыр дезинфекция режимы үтәргә тиеш. Бу инде ишекләр, тоткалар, тәрәзә төпләре, өстәл өслекләре һәм шул ук вакытта компьютер өслекләре бөтенесе сөртелеп торырга тиеш. Эш кешесе үзенең эш урыны өчен үзе җаваплы. Шул ук вакытта дезинфекция средстволары вирулентный булырга тиеш. Бу инде шушы ковидка һәм шул ук вакытта аеруча куркыныч инфекцияларга каршы аларның губительный үтерү үзенчәлегенә ия булган
дезинфектантлар kullanılırga тиеш, һәм инде аның һәрберсенең дә инструкциясе нигезендә процентный соотношениесе эшләнергә тиеш. Хәзер инде безнең кибетләрдә дә, җәмәгать туклануында да бу средстволар белән тәэмин ителеш бар. Чөнки инде аптекаларда да поставкалар әйбәт кенә, һәм инде башка төрле вирулентный средстволарны да сатып алырга мөмкинлек бар. Шул ук вакытта җилләтү режимына да аеруча игътибар итәргә кирәк. Һәм без инде балалар бакчаларында да, мәктәпләрдә дә һәм хезмәт коллективында да 2 сәгатькә бер бүлмәне җилләтеп алу зарур дибез. Һәм шул ук вакытта шушы облучательләр, бактерицидный облучательләр кеше булганда да эшли торган ябыклары, ул зыянлы түгел. Инструкциясын карап, кубатура, бүлмәнең кубатурасына карап, күпме вакыт эчендә һәм инде кеше булганда да эшләвен тәэмин итәргә кирәк. Безнең инде открытый форма бактерицидный лампалар бар итик медицина учреждениеларында, процедурный кабинетларда кеше булмаганда эшләү мөмкинлеге булганнары гына кулланыла. Шул ук безнең һәрбер хезмәт коллективында кеше үзенең әгәр дә инде үзендә һәм инде гаилә членнары чит илгә сәяхәткә чыгу булган вакытта ул хакта үзенең җитәкчесенә хәбәргә куярга тиеш, үзе чит илгә чыккан вакытта, һәм инде безнең границаны үткәннән соң 3 көн эчендә ул ковидка результатын анализын бирергә тиеш, һәм ул госуслугада теркәлергә тиеш булып тора. Ул әгәр дә инде чит илдән кайтып, аның анализлары булмыйча һәм инде госуслугада шушы результатларны теркәми икән, административ чара күрелә. Безнең инде шушы ковид требованияларын үтәмәгән өчен 6да 3-нең 2нче бүлекчәсе буенча гражданнарга инде безнең 15 меңнән 40 меңгә, должностной лицоларга 50 меңнән 150 меңгә, юридик затларга 200 меңнән 500 меңгә хәтле административ чара күрелгән. Шуңа күрә штрафлар бик зур, әйтәсе килә, шушы элементар әйберләрне үз вакытында үтәсен иде. Һәм инде ассызыклап әйтәсе килә, 65 яшьтән югары кешеләрнең без инде тәкъдим итәбез өйләрендә булуларын, һәм инде кеше күп булып җыелган, һәм инде аш-суларда яки мәҗлесләрдә, массовый мероприятиеларда катнашмавын сорар идек, чөнки ул яшьтә инде иммунитетта какшаган һәм инде хроник авырулар булган, авыртучылар шушы авыруга тизрәк бирешәләр, һәм инде алар арасында авырулар бик авыр үтә. Безнең районда бүгенге көнгә 14 лаборатор тикшерү белән ачыкланган ковид авыруы белән авыручылар ачыкланды, һәм инде статистика буенча күрше-тирә республикаларда да һәм инде күрше-тирә районнарда да бу авыручылар күбәя. Шуңа күрә инде кунакка, башка республикаларга, чит өлкәләргә чыгучылар бик мөһим булган вакытта гына чыксыннар иде, һәм шул вакытта алар саклану чараларын кулланып чыксыннар иде. Шулай ук транспортта йөргәндә дә такси хезмәтен кулланган вакытта да маска һәм инде кулларны машинадан бер кеше төшеп, бер кеше авыру булырга мөмкин, һәм инде ул шушы машинага утыручыларны авыртуга дучар булырга мөмкин. Шуңа күрә антисептиклар һәм инде саклану чаралары. Шулай ук туклануга да аеруча игътибар итәргә кирәк бу вакытта. Тиешле витаминга бай булган ризыклар һәм шул ук вакытта җиләк-җимеш, яшелчәләргә күбрәк өстенлек биреп, һәм инде тиешле эчү режимын көйләп, авыртуларсыз безнең республикада гына түгел, район җирлегендә шушы авыруны булдырмыйча калып, һәм инде сәламәт булып, бер-беребезгә игътибарлы булып, һәм шул ук вакытта үз-үзебезне генә түгел, тирә-яктагыларның да сәламәтлеген кайгыртып, исән-имин эшләсәк иде һәм исән-имин булсак иде.